Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Мөселман кардәшләрем, бүген мин иман мәсьәләсенә кагылмакчы булам. Без беләбез, иман кәлимәсе булып ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ тора. Шуның беренче өлеше ла илаһа иллаллаһ. Инде бу кәлимәгә килгәндә, иман китерү ничек була соң? Безнең бу кәлимәнең хакы нинди соң? Беренче өлешен карасак, ла илаһа дип әйтәбез. Ягъни юк табыныр зат. Илаһ ул, илаһ сүзе, ягъни табыныр нәрсә, мөһим нәрсә. Бу илаһ төрле булырга мөмкин. Кайбер кешеләр өчен э, балалары мөһим, шуның өчен яши. Кайбер кеше өчен э, мал табу мөһим, малга табына. Э, кайбер кеше өчен эше мөһим, ул шуның өстен куя бөтен нәрсәдән. Инде исламда булмаган кешеләрнең илаһләре бик күп була. Кайбер кешеләр Аллаһны да иләһәлә, иләһ итеп Аллаһ күпмедер дәрәҗәдә ул анда гаит намазына катнаша, кайбер исламда булган хөкемнәрне э, үти, буйсынып, шул ук вакытта аңа эше дә мөһим. Әгәр дә аның намазы эшенә комачаулый икән, ул эшне сайлый, намазын калдыра, э, димәк, аның иләһесе тагын э, эше дә, шулай ук балалары да, мал да, тагын башка бик күп бик күп нәрсәләр иләһе булырга мөмкин. Инде шушы иман китергәндә бездән таләп ителә, кеше шушы аңлап, Киселә бөтенесен. Лә иләһә ди, юк иләһе минем өчен. Мин киселдем, барысын да өздем, кисеп куйдым. Илляллаһ, мәгәр Аллаһ. Инде монда мин әйткәнчә игътибар ителә, кеше фәкать Аллаһны гына иләһ итеп алырга тиеш. Аның янында Аллаһ та тагын кемнәрдер булырга тиеш түгел, ниндидер нәрсәләр мөһим булырга тиеш түгел. Э, бөтенесеннән өстен Аллаһны өстен куясын. Инде Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтте, менә Ибраһим үзенең атасына һәм халкына әйтте, дөреслектә мине яраткан заттан башка сез табынган затларга бернинди катнашым да юк, ул мине туры юл белән алып барачак диде. Ягъни Ибраһим галәйһиссәламның да халкы Аллаһны да беләдер иде. Аллаһ яратты галәмне, ниндидер гамәлләр Аллаһка карата Аллаһның дәрәҗәсен дә зурлыйлар иде. Ләкин гыйбадәт кылалар иде, сорыйлар иде үзләренең ясаган потларыннан һәм башка нәрсәләрдән. Димәк, Ибраһим галәйһиссәлам әйтте, мин фәкать Аллаһны гына калдырам. Башка сез иләһи иткән нәрсәләрдән мин ваз кичәм, мин аларга кагылмыйм диде. Һәм ул мине туры юл белән алып барачак диде. Һәм мөселман кардәшләрем, Безгә дә иманыбыз, шушы кәлимәбез хак булсын өчен, Аллаһ Тәгалә кабул итсен өчен, безгә дә Аллаһ таләп иткәнчә киселергә тиешбез. Лә иләһә юк минем өчен бүгенге көннән соң мөһим нәрсә, Аллаһ белән тигез куя торган нәрсә, мәгәр Аллаһны гына өстен куям дип без кабул итәргә тиешбез. Инде күп хәдисләрдә әйтелә, лә иләһә иллаллаһ бу җәннәтнең ачкычы дип. Ягъни җәннәткә керү өчен бу э, сүз кабул ителгән булырга тиеш, бу сүз булырга тиеш. Әмма һәрбер кеше шушы сүзне әйткән, лаекмы соң җәннәт ишекләре аның каршында ачылуга? Вахб ибн Мунаббихтан сорадылар. Лә иләһ иллаллаһ җәннәт ишеге түгелмени? дип сорадылар. Ул әйтте, әлбәттә, ләкин һәрбер әчкечнең үзенең тешләре була. Әгәр дә син тешләре туры килгән әчкеч белән килсәң, ишек сиңа ачылачак, диде. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән дә бик күп э, хадисләр килде. Шушы э, лә илаһ иллаллаһ дигән әчкечнең тешләре нәрсә? Ул әйтте, кем әйтте? Лә илаһ иллаллаһ дип чын күңелдән яки икенче бер җирдә әйтте, катгый күңелендә ышану белән яки икенче җирдә әйтте, хак итеп аны әйтте чын күңелдән диде. Ягъни монда чын күңелдән катгый ышану белән дигән шушы әчкечнең тешләре булып тора. Шушы лә иләһ иллаллаһ җәннәт әчкече булсын өчен без аның тешләре турында уйларга тиешбез. Беренчесе, әлбәттә, шушы лә иләһ иллаллаһ Мухаммадәр Расулуллаһ бу сүз турында гыйлем. Шушы сүзнең иман кәлимәсе икәнен белү. Инде бу сүзне белмәгән, әйтмәгән кеше, ул әлбәттә иманлы була алмый. Әлбәттә, әчкечнең беренче теше булып тора Лә иләһ иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ кәлимәсен белү. Шушы сүзнең иман кәлимәсе икәнен тану. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кем дә кем үлә, лә иләһ иллаллаһ сүзен белеп, ул җәннәткә керәчәк диде. Бу иң беренче ким шарты лә иләһ иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ кәлимәсен белү. Икенчесе, әлбәттә, бездә шушы сүзнең мәгънәсен белү кирәк күңел белән. Шушы әчкечнең икенче теше булып тора, шушы сүзгә ышану. Дөреслектә, тормышта үзебез акыл белән карасак, без күрәбез, Безгә ярдәм итүче, догаларыбызны кабул итүче зат ул фәкать Аллаһ кына. Без шушыны беләбез һәм шушы сүзнең дөрес икәненә ышанабыз. Бу катгый ышану булырга тиеш. Аллаһка шушы Аллаһның бердәнбер зат икәненә ышану катгый ышану дәрәҗәсендә булырга тиеш. Чөнки ышану ике төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, мин әйтәм, минем кесәдә 10 меңлек телефон бар дисәм, мине белгән кешеләр ышанырга мөмкин. Ләкин бу ышану 100% түгел. Кайберсендә шик кала. 10 меңлек телефон анда була алмый, ул аның хәтле акча эшләми дип шик кала. Әгәр дә инде мин шул ук җөмләне әйтәм, минем кесәмдә 10 мең сумлык телефон бар һәм чыгарып күрсәтәм икән, бу катгый ышану була. Беренче ышану бу тасдыйк кылу гына. Ягъни бу кеше мин сүзне әйттем, ләкин икенче кеше әйтсә, ул ялганлый, аның андый телефонын безнең күргән юк дисә, теге ышану юкка чыга. Ә инде әгәр дә мин чыгарып күрсәтсәм, бу катгый ышану. Инде бу кешене куркытсалар да, син әйт аның телефоны юк дип. Ул теле белән әйтсә дә, ләкин күңелдән бу ышануны алып атып булмый, бу катгый ышану була. Шуңа күрә бездән дә таләп ителә шушы ла илаһа иллаллаһның хакыйкый мәгънәсен аңлау һәм шул сүзнең дөреслегенә катгый ышану булырга тиеш. Инде өченчесе, шушыны кабул итәргә кирәк күңелгә. Ягъни мәгълүмат дәрәҗәсендә без белдек. Дөрестән дә ла илаһа иллаллаһ бу Аллаһтан башка табыныр зат юк. Мин таныдым, ләкин бу гына җитәме? Шуны күңел белән кабул итәргә кирәк. Дөрестән дә шулай, мин кабул итәм моны. Дөрестән дә юк, бу сүзне үзенең күңелемә кертәм, кабул итәм дип, без шушыны кабул итәргә тиешбез. Инде бу гына җитәме соң? Кабул итте бер кеше, ышанды, күңеленә кабул итте, ләкин әйтә, бөтенесе дөрес. Бу сүз дә дөрес. Мин күңелгә дә кабул иттем. Ләкин тормышымны үзгәртәсе килми. Ничек бар, шулай яшим. Намазым да укыйсы килми, башка гыйбадәтләрне дә кыласы килми. Ничек бар, тормыш шулай барсын, мин ышандым ди. Бу гына җитми, аннан соң таләп ителә шушы сүзләргә буйсыну. Ягъни шушы Аллаһны илаһ итеп алып, инде Аллаһка буйсыну таләп ителә, тормышыбызны Аллаһ кушканча без төзергә тиешбез. Аллаһ кушканча иман китерергә, Аллаһ кушкан фикерләрне кабул итәргә, иман ул ышану дигән сүз, ягъни Аллаһ әйткән фикерләребезне, фикерләрне кабул итәргә үзебез өчен, Аллаһ кушкан гамәлләрне үтәргә, тыелганнарыннан тыелырга һәм бөтен гомеребезне Аллаһ ризалыгын өмет итеп, ничек яшәсәк, бу гамәлне ничек кылсак Аллаһ риза булыр икән дип, фәкать Аллаһ ризалыгын өмет итеп, гомеребезне без корырга тиешбез. Инде, әлбәттә, шушы сүзгә катгый ышану кирәк. Әгәр дә без шушы телебез белән әйтеп, инде хаклыгына да ышанып, күңелебез белән кабул итмибез икән, бу мунафиклык була. Әлбәттә, әгәр дә без иманыбыз шушы тәртип белән барса, без кабул итсәк, шушы дәрәҗәдә Аллаһка ышансак, шушы сүзнең мәгънәсен шул дәрәҗәдә аңласак, әлбәттә, кешедә нинди хис барлыкка килергә тиеш? Бу Аллаһка мәхәббәт хисе. Инде без Аллаһ әйткән сүзләрне ярата башлыйбыз. Һәм дә һәр гамәлне Аллаһ разый була торган рәвештә генә кылырга тырышабыз. Һәм дә Аллаһны яраткан кешеләрне генә яратабыз. Аллаһка дошман булган кешеләрне күрә алмыйбыз, Аллаһ яратмаган кешеләрне яратмыйбыз. Менә бу хакыйкый иман шулай була. Һәм әлбәттә, без бөтен шушы гамәлләрне ышануларыбыз, шушы буйсынуларыбыз бер генә ният белән булырга тиеш, соңгысы фәкать Аллаһ ризалыгын өмет итеп, фәкать Аллаһ ризалыгына өмет баглап, без шушы шартларны үзебездә булдырырга тиешбез. Мәгәр инде бүгенге көндә бездә кайбер кешеләр әйтә, минем иманым бар, менә күңелемдә, менә йөрәктә шул булса җитә. Ләкин бу син уйлаганча иман шулай. Ләкин Аллаһ Тәгалә мондый иманны кабул итми. Һәм әлбәттә менә шушы шартлары белән булса гына иман Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителә. Шушы кеше генә Аллаһ каршында иманлы булып хисап кылына. Һәм дә шушы кешегә генә җәннәт ишекләре ачыла. Аллаһ Тәгалә безләргә тормышыбыз бар тинтен шушы иманыбызда нык булырга һәм тормыш барган саен иманыбыз ныгыса иде һәм дә Аллаһның сәгате җитеп, үлем фәрештәсе килгәндә безнең иманыбызның иң зур ноктасы булса иде, һәм дә без шул вакытта ялгышмыйча, онытмыйча «Ла илаһа иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ» кәлимәләрен дөрес итеп әйтсәк иде һәм ныклы иманыбыз белән Аллаһ хозурына күчсәк иде.